Элек-электән үк безнең әбиләребез һәм бабайларыбыз кыйммәтле әйберләрен нәселдән нәселгә күчә торган әсбапларын билгеле бер урында саклаганнар. Менә әйтеп бирегез әле, кайда саклаганнар икән ул? Әлбәттә, сандыкта саклаганнар. Хәзер инде сандыкта бүләкләрне, күчтәнәчләрне бирнәне алып килмиләр, ләкин шулай да без традицияләргә рәхмәтле буларак менә шушы әйберләрне без сезгә бүген күрсәтәбез. Әлбәттә, безнең төрле милли тастымаллар, яхшы затлы әйберләр барсы да сандыкта сакланган. Инде бирегә сандык чыккач, инде ике яктан да әти-әнине чакырмыйча булмыйдыр дип уйлыйм. Хәзер мин бирегә чакырасым килә ике яктан иң бәхетле әти-әниләрне. Туйда бик кызык була, Шәп була туйы, шәп була. уен көлге күп була, Шәп була туйы, шәп була. җыр бию хайран була, Шәп була туйы, шәп була. сый-хөрмәт модан була, Шәп була туйы, шәп була. Шәп була туйыгыз, бик шәп була, шәп була. Шәп була туйыгыз, бик шәп була, шәп була. Әйдәгез әле. Раил ягыннан туганнар. Әйдәгез, Киттек бейбез. бейбез. Хоп. Yok, biyak kip tura. Biyak kana. Hop. Hop. Әйдәт. Яқты. Ал арка киттек. Шәп була, шәп була, Шәп була туйгыз, шәп була. Шәп була туйгыз, шәп була. Шәп була туйгыз, шәп киттек. була, Шәп була. Син һәр көнне суга бара